30 мартта район башлыгы Разиф Кәримов икътисади торыш, алдагы бурычлар белән танышу максатыннан техник şirkәте филиалы Грес һәм Зей агросәнәгать паркында булды. Шул рәвешле предприятиеләр эшчәнлеге район җитәкчелеге игътибарында, алар белән берлектә эшләнә. Мин ай сайын үземнең эшләүләрендә оешмалар белән берлектә эшлим. 21-20 пандемия елларында да кабинетта утырмадык, һәр вакытта да урыннарда булдык. Коллективлар белән дә очраштык. Нәтиҗәләр дә ясадык. Район башлыгы масса күләм мәгълүмат чаралары журналистлар белән техник заводы уйлап бирде, хезмәткәрләр белән аралашты. Биредә җитештерү процессын туктату планлаштырылмый. Штат мы не сокращаем. Без штатны кыскартмыйбыз, хезмәт хакларын киметмибез. 1 марттан бездә хезмәт хаклары 5% индексацияләнде, ди Андрей Мамонтов. Район башлыгы шулай ук тотырлык сакланган электр станциясендә булды. Гристаул станция җитәкчелеге белән түгәрәк артында аралашты. Электр станциясе эшен гадәти режимда дәвам итә. Район башлыгы игътибарыннан Грисның сафка басучы яңа энергоблок та читтә калмады. Стройка идет в соответствии с утвержденным графиком. Төзелеш расланган график нигезендә алып барыла. Бүген блокның нигезен салу эшләре бара. Аннан биредә административ конкурс бинасы металл конструкция белән корылып, канализация, су үткәргечләр үткәрү эшләре алып барылачак. Бу яңа блок республикада гына түгел, Россиядә әһәмиятле объект булачак, ди Дмитрий Прохоров. Район башлыгы Зей агросәнәгать паркына да эшлекле сәфәр кылды. Бүген без менә Техниколь, Грес предприятиеләрендә булдык. Аларның бүген көндәге экономика, икътисады, аларның бүген көндә алдагы торган бурычлары белән сөйләшеп алдык. Без инде 21 елның нәтиҗәләре буенча пандемия хәтле булган 19 елның күрсәткечләренә чыккан идек дип сөйләгән идек бит отчет җыелышларында, отчет сессиясендә. Шуңа да карамастан без инде январь-февральдә менә статистика буенча безнең күрсәткечләребез кайтты. Бик яхшы тулайым товар җитештерү предприятиеләр яхшы гына матур гына итеп эшләделәр. Ну март әйтергә кирәк, төле провали булмады, бер генә предприятиебездә туктамады, бөтенсе дә штат эшләде. Бүген инде 30 иртәгә безнең беренче квартал бетәргә тиеш. Шуңа да карамастан бүген рәхмәт әйтәм предприятиеләргә. Рәзимә Кашапова, Дин Сипатов, Зей хәбәрләре.